Сәлем, дуслар! Без сезнең белән яңадан очраштык. Мин һәр очрашуны бик зарыгып көтеп алам. Ак кагаз бите инде әзер. Менә шундый кара маркер. Тикшереп карагыз әле, ул бик яхшы язарга тиеш. Иске була күрмәсен. Һәм буяу карандашлары. Балалар, төп төсләр дүртәү. Кызыл, сары, яшел һәм зәңгәр. Шул төсләр ярдәмендә башка бик күп төсләр китереп чыгарга була. Хәзер кара төс алабыз. Бүген без сезнең белән карап ясый башлыйбыз. Менә шундый калын сызык сызабыз. Аннан аз гына аста тагын бер сызык. Шундый сызыклар берничә була. Бу карапның палубасы. Хәзер карапның өскелешен ясыйбыз. Менә монда капитан күпере булыр. Димәк, монда карапның иң мөһим кешесе капитан тора. Күпердә торып ул карап белән идәрә итә, кая барырга кирәк икәнлеген хәл итә. Аның өчен без тәрәзә ясыйбыз. Монысы ишек булыр. Аның аша карап эченә керергә була. Менә бу түгәрәк иллюминатор. Караптагы түгәрәк тәрәзәләрне шулай дип атап йөртәләр. Исегездә калдыра алдыгызмы? Кабатлап карагыз әле. Әйе, карапның аскы өлешен ясарга керешик. Бөтен карап аша сызык үткәрәбез. Алар берничә булыр. Карапның түгәрәк тәрәзәләре ничек атала әле? Дөрес, иллюминаторлар. Карапның иң аскы өлеше төбе. Ул безгә күренми. Ул су астында. Анысын ясамыйбыз. Диңгез дулкыннары ясарга кирәк булачак. Ансат кына маркерны кагаздан аермый гына бөтен кагаз битенә дулкын ясагыз. Менә минем шикелле. Килеп чыктымы? Бик яхшы. Эй, тагы бер деталь ясалмый калды бит әле. Нәрсә дип уйлыйсыз? Торба. Без торбаны менә монда ясап куярбыз. Менә шулай сызыклар сызып, торба ясадык. Сәяхәт иткәндә торбадан нәрсә чыга? Бик дөрес, аннан төтен чыга. Әгәр дә карап бер урында гына тора икән, капитан якорь төшергә буйыра. Якорьны су төбенә төшерәләр. Ул карапны җибәрмичә тотып тора. Менә без якорьны шулай итеп ясарбыз. Карап ясалып бетте. Юлга кузгалала. Маркерны алып куйсак та була. Хәзер зәңгәр карандаш алып, карапны буйбыз. Иллюминаторларны буямыйбыз. Алар аша карапның эче күренеп торырга тиеш. Тигез итеп, маркер белән сызган сызыклардан чыгармыйча буярга тырышыгыз. Менә шулай. Хәзер әйдәгез әле кызыл карандаш алыйк. Карапның аскы өлешен буйбыз. Нигә кызыл төсме? Зәңгәр су өстендә яхшы күренсен өчен. Балыклар килеп бәрелмәсен өчен. Менә шулай. Торбаның бер өлешендә кызылга буйбыз. Ерактан яхшырак күренәчәк. Капитан күперендәге тәрәзәне зәңгәр төскә буярбыз. Тәрәзә аша диңгез күренгән күк булсын әле. Димәк, диңгезне дә бик дөрес зәңгәргә буярбыз. Дөрестән дә, диңгез сулары һәр чак зәңгәр була. Әмма кара, ак, кызыл, хәтта сары диңгездә бар. Тагын нинди диңгезләр беләсез? Бигрәк күп беләсез икән. Без буяуны кырыйдан башларбыз. Аннары киңрәк итеп буйбыз. Шулай матур һәм пөхтә була. Торбадан чыккан төтенне дә онытмыйк. Рәсемгә азрак җан кертик әле.
Капитан кырыс кеше булса да, күңелле ачык төсләр ярата. Яшел карандаш белән без капитан күперен буяп куярбыз. Ә хәзер ишекне буйык, кырыйлары кызгылт сары булсын. Менә шулай, сез бер үк минем арттан калышмагыз. Ә ишекне нинди төскә буйык? Әйтегез әле. Яшел, бик дөрес, яшел төскә буйыбыз. Шулай итеп, безнең карап әзер, сәяхәткә затып җибәрәсе генә калды. Караплар диңгездә атналар буе йөзә. Безнең карапның ялгызына күңелсез булмасын өчен юлдашлар ясыйк. Бу кояш һәм кышлар. Кояш торбаның бер өлеше төсле сары булыр. Диңгездә тагы нинди юлдашлар була дисез? Әлбәттә, балыклар. Ә диңгездә алар бик күп. Безнең карап билгеләнгән урынга барып җитә алыр дип мин чын күңелдән ышанам. Без аңа хәерле юл телик. Сау бул, карап! Балалар, мин дә сезнең белән сау буллашам. Яңа очрашуларга кадәр!